Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа Гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы Туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә чиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта республикада урак финиш сызыгына якынлаша. Игенчеләр 4 миллион 500 мең тоннадан артык икмәк җыеп алган. Пай җирен сатканнар хәзер суд юлын таптарга мәҗбүрләр. Авыл кешесе ни өчен пай җирләрен үзләре теләгәнчә файдалана алмый? Түбән Кондратта авыл халкының моң-зарын без дә ишетеп кайттык. Республикада иң оста сыер савучылар көч сынашты. Тәтеш районыннан безнең репортаж. Авыл кешесе аларны көтеп ала. Эре хуҗалык фермаларында да еш кунак алар. Ветеринария хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Бүген республика кырларындагы икмәкнең 80%-тан артыгы җыеп алынган. Бердән көннәр кызу, яңгырлар юк дип зарлансак та, уракның төп өлешен тәмамларга һава торышын бирде Ходай. Барлыгы 4 миллион 500 мең тоннадан артык ашлык амбарларга салынган. Бу һәр гектардан уртача 37 центнер уңыш дигән сүз. Әтнә, Нурлат, Тәтеш районнары урып җыюны тәмамлады дияргә була. Әлегә Минзәлә һәм Мөслим игенчеләре 170 мең тоннадан артык бөртек суктырып беренче урында бара. Ә менә 1 гектардан алынган уңыш буенча Тәтеш һәм Минзәләлеләргә тиңнәр юк. Алардагы уңыш 48 центнердан югары. Бу атнада без Питрәч районының Шәле агро җәмгыяте кырларын урадык. Хуҗалыкта тагын 500 гектарда бөртеклеләр суктырасы калган. Биредә ашлыкның һәр килограммы түгел, һәр бөртеге исәптә дисәк тә ялгыш булмас. Күпме уңыш чыкканын да кырны суктырып бетергәч кенә исәплиләр. Без күргән беренчесе 54 центнер белән төгәлләнгән иде, икенчесен 51 центнер белән тәмамладылар. Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада. Шәле агроның Екатериновка авылы янәшәсендәге сабан бодае кыры. Биредә 8 комбайн эшли. Дүртесе үзләренеке, калганын читтән ялларга туры килгән. Әле алай да бер комбайнга якынча 500 гектар җир туры килә. Егетләр бердәм, бер-берсенә булышып эшлиләр, ди хуҗалык җитәкчеләре. Тагын 300 гектарда игеннәрне җыеп аласылары калган. Аларны барлыгы 5300 гектар мәйданда иккән булганнар. Һәр гектардан якынча 48 центнер уңыш җыялар. 6000 тонна сакларлык складлар бар, алар бөтенесе дә тулы. Уже бүгенге көндә без аны борчак арпа белән тутырып куйдык. Калганнарын инде без элеваторларга чыгарабыз. Ул Куркачи элеваторы һәм Казанский мельница. Бүгенге көндә 13000 тонна чыккан уже элеваторларда безнең ашлык. Көн саен менә безнең комбайннар 1000 тонна суктырып бара. Әле техник культураларны җыеп аласылары бар. Быел җитен дә үстереп караганнар. Комбайнчыларның кәефе күтәренке. Барлык түләүләрне аңлаттылар. Тизрәк урып җыюны тәмамларга иде, ди Алексей Захаров. Алар монда Апас районыннан килгән. Белмим инде, урып бетсә вис күренә. Әле пока бер нәрсә билгеле түгел. Ничә? Түләүләрне аңлатмадылармы? Ну, аңлаткан инде. Эшләп бетерсә күренә, әле нәрсә сөйләшергә акция турында. Ватылмыйсыз? Ватыла инде, ватылган да була. Ансыз булмый. Техник. Вовремя таба алабыз? Алып киләләр сразу. Ничәдән ничәгә хәтле эшлисез? С утра? Иртүк тотынам инде, җиделәргә кадәр. Юешләнгәнче, кояш кергәнче. Быелгы уңыш сокландырырлык булса да, кырдагысын югалтуларсыз җыеп алу төп максат булып тора. Игенчелектә чыгымнарның артканын белеп торасыз. Шуңа да ашлык ташучы машиналарның барысына да өстәмә арбалар тагылган. Ара ерак булса да, комбайннарга тоткарлык тудырмыйлар. Ашлык күп чыга, әйбәт. Өлгерәбез инде, тырышабыз. Төрлечә була инде, кайвакытта без элеваторга барып китәбез. Авырлыгы бар, шул прицеп белән 25-әр, 28-әр, 30-ар тонна хатларда. Әле урак тәмамланмаган. Шуңа да бөртеклеләрнең үз кыйммәтен төгәл әйтеп булмый. Әмма чама белән исәпләгәннәр инде. Быел игенчелек табышлы булсын өчен ашлыкка бәя кимендә 12-13 сум булырга тиеш. Быел мондый урожайность белән без себестоимостьны каплыйбыз үзен. Но менә әле рынок үзен бик дөрес күрсәтми. 7 сум, 8 сум диләр. Бу уже элеваторда бәяләр. Бүгенге көндә арпа белән бодайның бәясе. Без инде көткән идек, бизнес-планга салган идек минимум 12 сум. 12 сум белән. Әйе. Чыгышасыз алайса. Әйе, быел инде по нулям капларга рынок бозылмаса, шушылай калса инде без по нулям каплыйбыз үзебезне. Иң мөһиме урып җыюда запас частьләр, ягулык белән кыенлыклар юк. Эш яхшы оештырылган, ди кырда хезмәт куючылар. Ашату эше ул жактан әйбәт бездә. Түләүләрне аңлаттылармы соң? Или сезнең рейс хисабы? Безнең тонна километраждан бара. Кыш көне удобрение, семена инде, эш бетми инде безгә. Кыргой год. Агрофирмада белгечләр дә, эшчеләр дә җитәрлек тупланган. Әмма яшьләрне җәлеп итү сәясәте дә алып барыла. Бүген 4 студент укытсалар, аларның икесе кырда хезмәт куя. Мәсәлән, Айнур Шәмсетдинов кырдагы икмәкнең бөртегенә кадәр санап амбарга озата. Мин Шали Агро исеменнән укыйм инде, целевик. Һәм монда практикага кайттым инде, практика эшләргә, булышырга. Минем күңелем дә тарта инде үземнең авыл җирлегендә эшләргә. Шуңа дип кайттым инде. Мин наколотныйлар язам, учетчик, кырның учетчигы инде. Миңа бирәләр механизаторлар талоннар, мин аларны тутырам и үлчәүгә җибәрәм. Үлчәүдән ары весларын үлчәр дәген, мин аларны тутырам инде. Нихәллек вес булганнарын, общий полилардан примерно ничек чыкканнарын белеп барырга инде. Безнең бүгенге көндә 5 студент бар хуҗалыкта укый. Менә икене быел алдык, беренче курска керәләр. Алар агроном, экономфак, бухгалтерский учет, агрофакта, аграрный университетта укыйлар. Менә былтыр 2 малай кергәне, алар икесе дә бездә эшли. Бүгенге көндә кырда алар, без аларга акча түләп торабыз. Көненә 2000 чиста кулына акча алып баралар алар. Аларның как бы производственный практика да бара, һәм инде үзләренә белем дә алалар, бездә эшлиләр. Көннәре бераз сүрелде, урыны белән яңгырлары да яугалый. Көз явым төшемнәрсез булмас. Димәк, ниятләгән мәйданнарны чәчеп кую зарур. Көзге культураларның бер елны да уңышсыз калдырганы юк әле. Без инде аңа карамастан быел планда 1600 гектар көзге культуралар чәчү, шуның 1200 гектары уже чәчелгән, 400 гектарын чәчәбез әйе. Без инде планга җитешеп барабыз. Основной проблема безнең быел корылык аркасында эләкте җир эшкәртү авыр. Ага, катты уже җир. Әйе, җир каткан, җир эшкәртү бик авыр. Техника ватыла, основной проблема шул. Яңгырларның күптән инде Шәле агро кырларына яуганы юк. Игеннәр өлгергән туфракта кул сыярлык ярыклар хасил булган. Ә бит корылык дип эшне туктатырга ярамый. Көзге чәчүне башкарырга, җирләрне эшкәртеп калдырырга кирәк. Аларны бүген чик сакчыларына тиңләрлек. Көндәлек йорт хайваннарының сәламәтлеген саклау белән беррәттән республикабызга куркыныч йогышлы авыруларның үтеп кермәвенә дә алар җаваплы. Сүзебезнең мал табиблары хакында барганын аңлагансыздыр инде. 31 августта алар үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Әмма бу җәй ветеринария хезмәткәрләрен дә нык сынады. Дуңгызларның Африка чумасы килеп кереп 6000 баштан артык чучканы юк итте. Соңгы очрак 20 августта теркәлгән. Балык Бистәсе районы Масловка авылындагы шәхси хуҗалыкта 2 дуңгыз үлә. Аларда Африка чумасы табылгач, калган 2 баш дуңгызны да яндырырга туры килә. Шулай итеп, август айында гына да 5 районда әлеге афәтнең 9 очрагы теркәлгән. Бүген барлыгы 27 район ветеринарларының көчле контролендә. Авыруның күпме икътисадый зыян салганын исәпләве кыен түгел. Өстәвенә маллардан кешегә йога торган чирләре дә җитәрлек. Кыскасы, мал табибларының хезмәте җиңелләрдән түгел. Моның шулай икәнен тапшыруның иҗат төркеме дә күреп, өйрәнеп кайтты. Әлеге вакытта лейкоз бруцеллезга кан алабыз. Айнур Шәяхмәтов һәм аның хезмәттәшләренең күп вакыты авылларда йөреп уза. Төрле йогышлы, хәтта кешегә дә йога торган авыруларны булдырмас өчен профилактика чараларын башкара алар. Гадәттә бер юлы берничә авыруны тикшерәләр яки вакцина ясыйлар. Тик менә артык кызу көннәрдә бу эшне туктатып торырга да туры килгән үзләренә. Җәй бик эссе булгачтын безнең егетләр иртәнге 4-тән или 2-дән соң тоже 4-ләр, 5-ләр, 6-лардан соң гына кичке 9-ларга кадәр эшне эшлиләр. Шәхси хуҗалыклардан тыш эре хуҗалыкларга да хезмәт күрсәтә алар. Ленин исемендәге хуҗалыкта 5000 баш мөгезле эре терлек асрала. Шуларның 1400-е савым сыеры. Сыерлары сөтле, кайсы 30, ә кайберләре 50-шәр литр сөт бирә. Шуңа алар кадер-хөрмәттә асрала. Ашауын вакытында килеп тора кирәген карап, вакытында каплатылырга тиеш инде, вакытында сука күчерелергә тиеш. Һәр нәрсәнең үз вакыты инде. Хуҗалыкның мал табибы район ветеринарлары белән тыгыз элемтәдә эшли. Киңәшләшмәгән очракта мондый мул сөт савулар булмаска да мөмкин. Әтнә җиргә карата терлекләрнең иң тыгыз урнашкан район. 33 мең башка якын мал исәптә. Бигрәк тә язгы, көзге чараларның барсын да вакытында үткәреп өлгерергә кирәк. Без 1 августның 1 көненнән үк уже көзге эшләрне эшли башладык. Иң беренче итеп без шәхси хуҗалыкка чыгып киттек. Анда кытыру авыруына каршы эре мөгезле терлекләргә, этләргә, мәчеләргә вакцинация ясалды. И менә хәзер икенче круг итеп инде 20 августтан соң без шәхси хуҗалыкта эре мөгезле терлекләрдән кан алабыз, туберкулизация ясыйбыз. И щиткада теге караган вакытта шеш юкмы дигәндә инде Сибиргә калыйбыз. Икенче тукталыш Түбән Бәрәскә авылының шәхси хуҗалыклары. Гөлфизә апа Сафина гомер буе мал асрап тормыш итә. Бүген дә киметмәгән әле терлекләрне. Хәзер мал асрауы җиңелрәк, азыкны мул итеп өйгә үк китереп бирәләр, әле асрарга исәбе. Биредә күпләп сыер асрау өчен янә бер сәбәп сөтне сатып алу бәяләре. Үзебезнең җыючыбыз бар безнең, колхоздан җыеп бирәләр. Акча түлиләр инде шул майлыгына карап. Күбрәк май булган саен күбрәк түләнә инде. 30-дан да ким түгел инде. 30-дан да ким булмый. 32-ләр, 35-ләр дә алган кешеләр бар. Капка төбенә килгән ветеринарларны да куанып каршы ала Гөлфизә апа. Алар тикшереп китсә, күңеле тынычланып кала. Элек кан биргәндә аппарат рыйганыек, инде бик читен хәзер өйгә килеп алалар үзләренә. Бик рәхәт хәзер. Прививкалар, ниләр, уколларын бөтенесен вакытында кадып баралар. Элек бик читен инде. Ә кая хәтле алып барабыз? Менә теге Югары авылныкы аерым үзенең урыны бар инде, Түбән авылныкы аерым. Шул бер җирдә җыйналадыр, баганага бәйләп. Профилактика эшләре үз вакыты белән алып барыла. Тик менә чираттан тыш килеп чыга торган очраклар да булгалый. Әнә Әтнәдә яшәүче Розалия апа Сиразиеваның сыеры качып чыгып арпа ашаган. Хәзер хәле начар диләр. Ашамый, эчми, кишәми, тысмый. Җерми юньләп. Шуңа менә ветврачларны чакырттым бүген. Вызовка. Килделәр тагын, алар чакыртуга киләләр тагын үзләре. Аллага шөкер. Гади генә итеп әйткәндә, сыерның ашказанына бөртек тулып, анда хәрәкәт, эшкәртү туктый. Андагы ашлык бозыла башлый һәм ахыр чиктә сыер агуланырга мөмкин. Ашказан бушату өчен чаралар күрәбез инде без махар. Голодная диета билгеләдек, ашатмаска, эчертмәскә, но су бирергә була. Тоз растворы кертәбез, чтобы аның ашказаннары эшләп китсен өчен. Терелергә тиеш дип сыерның хуҗасын тынычландыра мал табибы. Монда эшне тәмамлау белән икенче урамга кузгала ветеринарлар. Гөлфия ханым сыерларын, таналарын ясалма орлыкландыру юлы белән каплаткан булган. Хәзер ай ярым үткәч, УЗИ аппараты ярдәмендә аларның буазлыгын тикшерәчәкләр. Монда ай ярымлык бозау бар инде бу нидә. Менә монда куык. Хәзер авылларда да үгезләр калмады шул. Сыерларны ясалма каплатырга туры килә. Әмма бу ысулның барысы да уңышлы булмый шул. Гөлфия апаның да әнә бер сыеры гына буаз. Калган икесе капланмаган булып чыкты. Беренче тапкыр каплаткан тана, анда инде ай ярымлык бозавы бар диде. Менә шатлыклы хәбәр инде монысы. Шуңа күрә әле ярый УЗИ аппараты бар диләр. Газинур абый 5 ел эшли икән инде бу аппарат белән. Хәтта күрше районнардан да килеп сорап торалар ди. Быел дәүләт программасы ярдәмендә тагын бер шундый аппарат алганнар. Ни сәбәпле алынмый сыер авыртуларын белеп була, вакытында чарасын күрәбез инде. Гинеколог авыртуларны вакытында дәвалап, вакытында сыерны алындыру өчен менә УЗИ аппараты бик кирәк инде. Шулай малларның сәламәтлеген саклап кына өлгер. Әтнә районында терлекләрнең баш саны бер ел дәвамында 5000 башка арткан. Мал саны артуга куана гына район ветеринарлары. Димәк, мәшәкате артса да, эш урыны бетми дигән сүз. Һөнәри бәйрәмнәрен дә әнә шундый күңелле мәшәкатьләр белән генә каршы алырга язсын иде аларга. Шушы үзебезнең һөнәри бәйрәмебез белән барлык хезмәттәшләребезне чын күңелдән котлыйсы килә. Үзләренә, туганнарына, якыннарына, гаиләләренә ныклы сәламәтлек телисе килә. Авыр, катлаулы, әмма безнең мактаулы хезмәтебездә барыбызга да уңышлар булсын иде. Ил көннәребез тыныч булсын, үзебез исән-сау булсак иде. Узган атнада республиканың иң алдынгы савымчыларын билгеләделәр дип хәбәр иткән идек. Мондый бәйге 2 елга бер мәртәбә үткәрелә. Быелгысы Тәтеш районында узды. Барлыгы 43 районнан 44 сыер савучы үзләренең һөнәри осталыгын сынарга дип Идел буенда урнашкан борынгы Тәтеш җирлегенә җыелды. Бәйгене үткәрү урыны итеп ни өчен Тәтешне сайлаган соң оештыручылар? Игенчеләренең соңгы елларда беренчелекне бирмәвен беләбез. Терлекчелектә дә алар алдынгы технологияләрне кулланып эшли. Торакларны яңарта. Шушы арада көндәлек сөт савуны 100 тоннага җиткермәкчеләр. Бәйге җиңелләрдән түгел, сыер савучылар теориядән дә, гамәли яктан да осталыкларын билгеләнгән вакытта күрсәтергә тиеш. Димәк, тизлек кирәк. Кемнең җитез булуын киләсе видеоязманы карагач белерсез. 43 районнан 44 катнашучы. Конкурсны кабул итүче районга 2 конкурсант тәкъдим итү хокукы бирелгән. Бүгенге бәйгене күбесе имтихан кебегрәк кабул итә. Юкса көндә тотып эшли торган хезмәтләре буенча җитезлекләрен генә сыный сыер савучылар. Хәзер саву залларында эш шартлары җиңеләйсә дә, җиренә җиткереп эшләгәндә авырлыгы җитәрлек дип белдерүчеләр дә бар. Җиңелрәк, конечно. Просто сыерлар очень күп. 5 кешегә 2000 сыер, 2,5 мең савабыз без. 4-5 сәгать савабыз. Көненә 2 дойка, төнгелектә 1 дойка гына. Монда килеп бәйгедә катнашучыларның барсы да үз районнарының иң алдынгы савымчылары. Шулай да ярышта әзерлексез генә катнашып булмый, һәркемнең җиңү теләге көчле. Сүтәбез, җыябыз, эштә сыер савабыз. Эштә әзерлек бар инде. Бар, бар. Күптән эшлисезме доярка булып? Күптән. 25 ел стажым бар. Ел саен шул ук биремнәр, әмма барыбер каушата, ди ярышта катнашучылар. Апастан килгән Рәзилә Гафиятуллина 20 танадан 600 литр сөт сава, тәҗрибәсе бар. Бик теләп килдем. Җиңеп кайтырга насыйплардан әйләсен. Беренче тапкыр. Зәй районына бардым беренче тапкыр, монда икенче тапкыр килдем. Ә җиңәр өчен белем, осталык кына җитми, күңел халәте дә зур роль уйный, ди Гөлфия Бикбулатова. Уверенный булырга тиеш. Яратырга шул эшне кирәк. И с настроением, әйбәт настроение белән килергә тиеш менә. Бу бит безнең тормыш. Бүгенге бәйгенең төп хуҗалары әлбәттә хатын-кызлар. Әмма алар арасында ир-егетләрнең дә булуы сокландыра. Мне приятно, что женщины коров доят. Хатын-кызлар арасында булуыма бик шатмын. Мин эшли торган хуҗалыкта ирләр генә сава. Хатын-кызлар авыр дип сыер савырга бармый. Алар белән көч сынашыргамы? Әлбәттә, җиңү авыр. Алар миннән күбрәк белә. Бүгенге бәйгене көч сынашу дип кенә бәяләү дөрес булмас иде. Монда килеп сыер савучылар бер-берсе белән аралаша, тәҗрибә уртаклаша. Өй һәм фермадан ерак китмәгән савымчылар өчен анысы да бик мөһим. Бу хезмәтнең дәрәҗәсе елдан-ел арта. Моны үз чыгышында аграр министр Марат Җәббаров та искәртте. За 7 месяцев текущего года Бу елның 7 ае эчендә сөт җитештерү 3%-ка, ә сыерларның сөт бирүчәнлеге 7%-ка артты. Әле болар белән генә чикләнеп калырга ярамый. Резервлар һәрбер районда да бар. Елдан-ел хуҗалыклар көтүлекне яңартырга омтыла. Яхшы токымлы, күп сөт бирә торган сыерлар белән эшләве дә рәхәт диләр. Сөт күләме артса, хезмәт хакы да күтәрелә дигән сүз. Соңгы елларда сыер савучыларның дәрәҗәсен күтәрү юнәлешендә шактый эш башкарыла. Тик менә бу хезмәткә керергә атлыгып торучы яшьләр генә күренми. Шәһәргә ашкыналар. Югыйсә авылда яшәп тә менә дигән тормыш алып баручыларны һәр тапшыруда күрсәтергә тырышабыз. Димәк, сыер савучы һөнәренә карата булган фикерне дә уңай якка үзгәртергә кирәк әле. Үзебезнең пай җирләрен үзебез теләгәнчә файдалана алмыйбыз. Югары Кондрата җирлегендә эшләүче фермерга саткан идек, хәзер суд юлларын таптарга мәҗбүрбез. Чистай районы Түбән Кондрата авылыннан шундый хәбәр алгач, андагы хәлне үзебез барып күрергә булдык. Берничә пай хуҗасы чыннан да җирләрен фермер Петр Чуринга саткан була. Сатар алдыннан закон кушканча ызанлаштырганнар да әле. Ә менә шушы тирәлектә терлек асрамый гына җир эшкәртүче инвестор Волга Селект җәмгыяте белән 5 елга аренда килешүе төзегәннәрен генә белмәгәннәр. Ни өчен белмәгәннәр? 2021 елның 11 февралендә узган пайчылар җыелышының беркетмәсе алар кулында юк. Җыелышта аренда килешүенә каршы булсалар да, аларның тавыш бирүен исәпкә алмаган оештыручылар. Нәтиҗәдә 5 ел үтмичә пай җирләрен башка берәүгә сата алмыйлар. Мондый күргән ишеткәннәрдән чыгып, шуны әйтәсе килә. Пай хуҗалары битараф булмасын иде. Җыелышта катнашырга һәм аның беркетмәсен таләп итеп алырга кирәк. Икенчедән, җир эшкәртүчеләр белән аренда килешүен 5 елга түгел, ә 11 айга гына төзүен хәерле. Түбән һәм Югары Кондрата авылындагы хәлләрнең нечкәлекләрен белеп тору, бүтән пай хуҗаларына да комачау итмәс дип, сезнең игътибарга да тәкъдим итәргә булдык. Менә бу урып җыелган 7 гектарлык кыр 2 пай җире. Аны Түбән Кондратадан Мария Чумакова фермер Петр Чуринга сатып бирә. Анда да эшкәртелмичә агачлар үсеп чыккан була. Ул менә шундый ук состояниедә иде. Агачлар үсеп беткән иде. Без аны рәтләштереп, үткән елны эшкәртеп, көзге бодай чәчеп, урожаен җыеп алдык. Югыйсә бу җирләр моңарчы берәүгә дә кирәк булмый. Кирәк тапсалар эшкәртелгән булыр иде. Без эшне башлаганнан соң гына алар моны арендага алалар бу массивны, и шунардан соң алар җирне кайтарырга дип таләп итә башладылар суд аша. Иң кызыгы шунда, 2 ел элек әлеге кишәрлекне арендага алучы пәйда була. Ул шушы тирәлектә игенчелек белән шөгыльләнүче Волга Селект оешмасы. Бу агач үскән кырда 2 ел инде сабан культуралары игелгән булып исәпләнә икән. Агропольеда бүгенгесе көндә монда яровой бодай үсә. Болай күренми. Болай күренми, но бумага все стерпит дигән сыман, анда шулайрак. Узган ел нәрсә булган анда? Узган ел арпа иде монда целиком. Түбән Кондрата авылында яшәүче Мария Чумакова белән дә күрештек. Ни сәбәпле пай җирләрен сатарга ниятләвен менә ничек аңлатты ул безгә. А тут межевание сделали. Башта озанлаштырдык, аннан соң сатарга булдык, чөнки аренда акчасы бик аз, нибары 2230 сум. Ул акчаны алуга без башка социаль түләүләрсез калабыз. Мәсәлән, юлга дип бүленә торган акчаны түләмиләр. Ул сумма пай арендасыныкына караганда күбрәк бит. Димәк, җирне инвесторга бирү безнең өчен файдалы түгел. Мария ханым пай җире өчен алган акчасын фермер Петр Чуринга кире кайтарыр мөгаен. Волга Селект оешмасы аның җире бездә арендада, дөрес сатмаган дип андыйларны судка биргән. Хәзер пайларын Чуринга арендага биргән башка кешеләр дә суд юлын таптарга мәҗбүр. Шулай булдылар инде ул хәзер. Безгә йөртәләр бит инде суд буенда хәзер ничә судка бардык инде. Не знаю, если нәрсә кылындыралар, бер нәрсә дә белмим инде бүтән. Бу пайчылар җыелышында катнаштыгызмы сез? Обязательно шунда булдык инде, теге собраниедә булдык. Сез әйе дип тавыш бирдегезме, юк дипме? Без бит инде юк дип, аларга юк дип тавыш бирдек без. Ә сезне списокка кертмәгән, исемлеккә кертмәгән? Юктыр инде. Вот. Шулай булды. Без не вот хәзер судка йөрдек. Шуның өчен. Судта әйттегезме соң, менә без үз җиребезне бирәбез. Да, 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 шулай әйттек инде, шулай әйттек. Үзебезне Чуринга бирәбез, аларга бирмибез дип әйттек инде. Ничә тапкыр шулай әйттек инде. 2021 елның 11 февралендә узган пайчылар җыелышыннан соң пайчыларның барысы да җирләрен Волга Селект оешмасына арендага тапшырырга ризалык бирде дип беркетмә төзиләр. Каршы тавыш бирүчеләрнең фикере бөтенләй исәпкә алынмый димәк. Чуринам отдавать нам выгодно, им нет. Безгә җирләрне Чуриннарга бирү отышлырак. Волга Селект җәмгыяте 2016 ел өчен бөтенләй акча түләмәде. Пайчылар җыелышында да катнаштык, инвесторга каршы булдык. Чуринга биргән тавышыбызны да санамаганнар. Шулайдыр, пайчылар җыелышының сәркатибе вазифасын башкарган Нина Леонова да беркетмә төзегәнен хәтерләми. Аны бер айдан соң гына чакырып ниндидер кәгазьгә кул куйдыралар. Хәзер аның пайчылар җыелышы беркетмәсе булуын аңлаган инде Нина ханым. Бу сүзләрне судка барып та сөйләп кайткан. Но я ничего, никаких протоколов не писала. Я... Мин пайчылар җыелышында бар идем, халык арасында утырдым, бернинди беркетмә дә язып бармадым. Бераз вакыттан соң авыл җирлеге башлыгы чакырып ниндидер кәгазьгә кул куйдырды. Ул кәгазь җыелышның беркетмәсе булган инде. Ул пайчылар җыелышының мәгълүматын социаль челтәргә дә урнаштырган авыл җирлеге. Андагы фотоларга күз салсак, катнашучыларның бик аз булуын абайларга мөмкин. Протоколга язганнар 126 кеше булды дип. Монда без күрәбез каядыр 35 кеше. Ну, 35-40 кеше. Монда анардан күп юк. Димәк, кворум кворум булмады. Нидә? Монда язганны укысак, монда язылган сход пайщиковта булды дип КФХ Чурин Петр Иванович и Волга Селект. После долгих споров и обсуждений наши сельчане большинством голосов дали в аренду свои земельные паи ООО Волга Селект. Ул собраниеда Волга Селектка возражать итүче кешеләрнең мнениеларын не учли анда. Захарова, Григорьева, Чумакова, без алар белән күреп сөйләштек. Аларга ноль куйганнар. Аларның мнениеларын учитывать иткән булсалар, мондый хәл судка хәллек барып җитми иде инде. Әгәр авыл халкының уяулыгы җитмәсә, җыелышларның нәтиҗәсе менә шулай да булырга мөмкин. Бу елның 25 августында үткәрелгәнендә фермер үзе дә катнашкан. Анда 19 пайчы җирен Волга Селект оешмасына бирәм дисә, унысы фермер Чуринга тапшырырга ризалык биргән. Петр Чурин бүген республикада иң алдынгы фермерларның берсе. 10 ел дәвамында хөкүмәт грантларын алып, ташландык фермаларны менә шушындый хәлгә китергән. Мондагы технология 130 баш сыерның һәр кайсыннан 34 литр сөт саву мөмкинлеген бирә. Әле 600 баш сыерга яңа ферма төзергә дә теләге бар. Тик менә җирләр ала алмагач, ферма төзерлек кеше булса да, бу уе хыялда гына калмагае. Мондый каршылыклар белән көрәшүче фермерны шәһәр үзенә тартып китермәсме? Башка андый уйлар керә, да. Ну, үзем яшь вакыттан ук шушы авылда туып үскәчтен, миңа бу эшләр якын инде. Җир эше, терлек эше, яшьтән шуның белән яшәргә күнеккәч, үземә, үзебезгә шундый хозяйство башлап карарга теләк бар иде. По профессии кем? По профессии электрик. Петр Ивановичның терлекчелектә гамәлгә куйган технологиясенә киләсе тапшыруда да тукталырбыз әле. Узган ел гына 2000 башка якын терлеген киметкән Чистай районы җитәкчелегенә дә мондый өметле фермерларны саклап калу, аларга ярдәм итү хакында уйланырга вакыттыр инде. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Сезнең хәбәрләрне экранда күрсәтелгән WhatsApp номеры аша кабул итәбез. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.